Мамадыш районында күп кенә кешеләр быел кышкырт мөгезле эретерлекләр санын арттырырга ниятли. Хәзер җитештерелгән продуктларны эшкәртү мөмкинлеге бар. Ылыяс авылында ит эшкәртү ыслау цехы ачылды. Кооператив әгъзалары шулай ук авыл халкы эшкәртүгә от, сарык, коз яки тауык итен тапшырып, алмашка казылык, ысланган продуктлар ала. Цехны башлап җибәрүче кооператив программасы буенча ачканнар. Чыгымнарның 90%-ын дәүләт субсидияле. Җитештерүдә 4 кеше эшли, ит ыслау аппаратының куәте тәүлегенә 200 килограммга җитә. Кешеләр күп килә инде, күрше районнардан да киләләр. Итләрне күп алып киләләр инде. Колбаса, капти итәбез, козлар, тавык, үрдәк, ат капти итәбез инде. Спрос әйбәт, Аллага шөкер. Менә 2 ситнер, суткага 2 ситнер ясыйбыз әле пока. Аннан соң еще да арттырырга исәп инде.